Сіз әссәләмі ғалейкім, қадірлі қонақлар, қадірлі дослар. Енді бүгінгі біздің кешіміздің мақсатын барымызда бек яқшы білеміз. Құрметті туғандар, бүгін сіздің алдыңызда енді Риваят ансамблінің шығышы болашақ. Татар халқында, татар эстрадасында фольклорлы, татар фольклоры ансамбльләре бик көп. Әйінде бұ түркімге қағылсақ, аның есімі де фольклорға, татар тарихына, татар халқына туры келе Риваят деп атала ол ансамбль. Ұзын сөздің қысқасы, қарша алыңыз Риваят ансамблі! Бик бараңғы дәуірлердә, Идел шолман буйларында, татарыбыз тирмә қырған, тирәйүндә дана тырған. Ғырур милләт, данлы милләт, айырылмаған жырдан, мұңнан, бабаларыбыз қубыз шалған, домбыра тартқан, қурай сызған. Құрметті қонақлар, сіздің қашыңызда Риваять есімлі татар фольклор ансамбль. Һәм біз башлаймыз! Программа есімі қолларында музыкен деп атала. Міне Алматы бітесін келе әкімдер ені білмей. Музыкен деп атағаннар 19-шы һәм 20-шы ғасырларда барлық авыл милли ойын құралларын, дұрыс әрі көпшілік ойын құралларын. Ол болсын гармоннар, әлбәтті, ол болсын құрай, сырнай һәм башта-башқа сығызғылар көпшілік ойын құралларын. Міне енді біз сіздің білен бүгін танышырбыз, кімдер яңартыр хатирелерін, кімдер енді танышар көпшілік татар ауылларының милли ойын құралары білен.
Һәм инде без аны күрсәтергә тырышабыз уеннар аша, җырлар аша, күренешләр аша. Һәм инде беренче композицияны сезгә күрсәтәсебез килә. Бу композиция атала концерт исеме белән кулларында музыка. Бу кичке уен алды күренеше. Шулай итеп, әйләгез әле кулларында музыка. Шуннан кайтып келем. Ой, арыды. Үзеңдә дигәнләр барсың? Мин дә Аллага шөкер. Ох, теле бу пишәндә булган тема әйт булып арып бетте. Карале. Әйе, кич көйгән чыгабызмы соң бүген? Чыгабыз әле, дустым, карале. Әнә, югарыда күрсәргә кунак кызып кайткан ди. Аңа кич көйгән барышы калма. Шунда бар, кит әле. Шынлап үзем күрде. Алайса, ал курайыгны. Мин татарымын, гармонымны. Әйдә китте. Урап киләбез, урап буенча. Риваять фольклор җыр һәм бию ансамбль дусары дигән сәздә тагын бер нәкъ алкышлап алыйк әле. Без менә егетләргә, кызларга инде күргәнегезчә, инде егетләр, кызлар нинди инструмент дисезме бөтенесендә дә уйный беләләр, нинди бию дисән бөтенесендә дә бии беләләр. Дусар, менә шулай матур иттереп, без бүгенге кичәбезне, концертыбызны үткәрербез дип ышанам. Менә күпме матур кешеләр җыелган биредә эшләп әйтә инде, барыбызга да инде. Димәк, фольклорга мәхәббәтебез бар. Әйдә гәзәле, без менә гармон турында җырлар бик күп бит инде. Һәм менә беренче җыр гармон турында булыр. Һәм дә аның өчен минем Риваять ансамблен җитәкчесен Руслан Габитовны чакырасым килә. Каршы алыгыз, дуслар! Моңлы гармон! Бу җыр инде безнең атаклы композиторыбызның Рөстәм Агаякинның иң матур җырларыннан берсе. Молод гармон. И гармон, гармон, ячлик юлдаша, синь
Инде гармонга багышланган бик көп жырлар. Менә шушы алар арасына тагын бер җыр язылды. Бу җырны язды минем тормыш иптәшем Луиза Габитова. Җырлы гармон басылар. Менә хәзер киләсе уен коралы белән таныштырасыбыз килә. Бу уен коралы инде безнең тарихтан беренче йөзеллек элек төшеп калган уен коралы иде. Менә хәзер Мессига табышмак әйтәм әйбәт. Ә бу табышмакка сез җавап эзләргә тырышасыз. Менә шундый табышмак бер тактаны уярлар, эченә мәгънә куярлар. Мәгънә ялган сөйләсә, колагыннан бырырлар. Кем әйтеп бирә алыйды? Гөсләр диләр монда әйбәт. Ну сез якын килдегез кыллы уен коралы, ләкин гөсләр түгел. Курай дидегез түгел, менә думбра дип кем әйтте, кулыгызны күтәрегез бу якта беренче ишеттем. Ой, кызымда дөрес әйткән әй. Әйдәгез әле алтышлык әле, менә бу яктан беренче әйттер. Әйдәгез алтышлык дуслар, әйе. Монда без инде бүген концертка гына түгел, ә күпмедер дәрәҗәдә информацияларга шулай бит. Инде әлбәттә, хөрмәтле кунаклар, киләсе җыр, киләсе композиция бу безнең сөйкле думбрабызга багышлана. Инде
Мына шушы думбраны безнең фольклорчылы галимнәребез инде менә Ринат әфәнде Гыләҗев әйбәт сәхнәгә беренче күтәреп алды. Геннадий Агамакаров алды. Инде без Риваять ансамбле белән мына шушы изге эшне дәвам итүчеләргә, аларга ярдәм итүчеләргә һәм киләсе композиция хөрмәт кунаклар алдым кулга думбра. Бию ансамбле. Ой, рахмат менә шешкеләр, беренче шешкеләр. Зимагурлар җыры дуслар, Риваять ансамбле. Oh,
Ансамбленің солисті дұстар алғышылар, мәне бет. Сейдімі сағындыра Қысқыды ятқаны бар хисілеріні қабындыра Йылар өтіп өзігер сәрі ұяу сақылай Бар өткені маңға түріп көріп
яйықылай Әй, ауылым, маңы бишігім Еші мәңгіге Қатирәлерден қай кәл болып Бізінің өткеніге Әскер, әскер бәп кәуірді Ата қазылар, ұсылдар көке бізні көрсе Сағны бізні қортайғандыр су анасы Жұл суларда, келелді ұйынасы Отырған бүрәнәләр Отыны болып, көптән күлгә әйләнгәннәр Көпме ярыны қауыштырған тықырықылар Әлі хаман тұра бізні шақырыпылар Әй, ауыл Шегем, яше мәңгіге Қатирәлерден қай кәл болып Бізнің өткеніге Әй, ауылым, маңа бишігім Яше мәңгіге Енді біздің келесі дуэтіміз Риваять Муртазин бұлай бірге басқарамыз. Бұлай өлеңде ешлігін шақырады деп қала. Шақырам сахнаға Риваять Муртазиннан. Қызылярдан суға шумыған, атан ұйнап күн ұрылған, қойғысыз бала шағын. Кесі шешке суға үшкен, шығын алды күт өткен, қаялы өзмен шағын. Яр бойына сұғылып ятып, үш
Видарис на розоле Муртазин.